Assalamu alaikum hürmetli tamaşaçılar, din kardeşlerimiz. Assalamu alaikum hürmetli Radif Hazret. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. İrtemesinin her birimizge de yakınlarımızın yoğaltığı aşısını tatarga turı kile. Çünkü bu dünyaya biz birimizde mənglikə kilmedik. Bu vaxtda inlerimizge düşkən hasretini dürüst kütere bölü hem merhumlarını soңғы yolga hürmetli uzatu bizning tüp buruşlarımızın birisi bulup tura. Әлеге темага biz bugün Kupmara rayonu imam muhtasibi Radif Hazret bilen söyleşerbiz. Radif Hazret, kişini kumgenden soň onun 3'sü, 7'si, 40 hem 52'si nindi qagıdelerge negizlenip ütkärele. Bizning халыкта инде ул гырыф гадәт буларак кирип киткән, шушындай мәҗлесләр үткәрү 3'сü, 7'si, 40'лары. Хәтта мәсәлән, мусульман илләрендә аңа ихтияҗ юк, чөнки алар һәр намаз сайын әтияниләренә дуа кылалар, мәсәлән, алар инде ураза тоткан сайын әтияниләренә дуа кылалар, көн сайын Коръән укыганнан соң үзләре дуа кылалар. Ә безнең халыкта, мәсәлән, бөтен кешедә Коръән укымау сәбәпле, бөтен кешедә намаз укымау сәбәпле, инде авыллар булсын, шәһәр җирлегендә булсын, халыкта шушындай гадәт кергән, шушы 3'сü, 7'si көннәрендә булса да, хәзрәтне чакырып, абыстайны чакырып, инде үзләренең вафат булган туганнарына дуа кылдыру. Чөнки кеше аңлый, үзе, мәсәлән, Коръән укымагач, үзе намаз укымагач, үзе дуа кылмагач, барбер дә үзенеке кабул булмас дип, шуңа күрә Аллаһка шөкер, хәзрәтләрне чакыралар, абыстайларны чакыралар. Бу әлбәттә безгә дә инде бик яхшы форсат нәрсә дигәндә дә, чөнки шуның кадәр туганнарын, якыннарын чакырып, Аллаһ Тәгалә турында инде сөйләргә мөмкинлек тудыралар. Коръән укытып, Коръән тыңлаталар, дуа кылдыралар. Без инде барган сайын әйтәбез, менә Коръән һәм дуа ул елга шушы бер мәртәбә генә булмасын, 2 мәртәбә генә булмасын, яки мәсәлән туганнар, якыннар вафат булгач кына булмасын, көндәлеккә керсен, мәсәлән балалар белән җыелып утырып дуа кылу, мәсәлән, алар барында, мәсәлән, берәр балага Коръән укыттың, ул кеше дуа кыла, яки киресенчә, мәсәлән, кичкенәрәк бала Коръән укый, оларак бала дуа кыла, мәсәлән, аны инде гадәткә кертергә кирәк һәм үзебезнең әтияниләрне шушы дуада һәр вакыт искә алырга кирәк. Шуңа да менә 3'сü көн булсын, 7'si көн булсын, 40'ы көн булсын, аның аерым бер тәртибе юк, анда аерым бер тәгә куелган таләпләр юк. Шуңа күрә моның инде тәртип ирекле, гадәттә инде киләсең, андый мәҗлескә Коръән укыйсың. Башта мин инде үзем вагаз сөйлим, вааза балам, ягъни бер 15-20 минут кешене артык ялыктырмыйча, әлбәттә озакка сузмыйча, мөһим моментларны гына әйтеп үтәргә. Чөнки кешенең булай да авыр хәсрәтле вакыты шулай бит. Кемдер әнисен югалткан, кемдер әтисен югалткан, кемдер газиз ирен югалткан, кемнеңдер хатыны, кемнеңдер газиз баласы, шулай бит. Ул бик авыр мизгел кеше өчен. Чөнки инде якын кешене бер кешене югалтасы килми, бөтен кешене яшәтәсебез килә, шулай бит. Шуңа да монда мөһим моментларны гына күз алдыннан үткәрергә кирәк. Монда инде сәгатьләр буе нәрсәдер сөйләүнең артык әллә ни мәгънәсе юк. Мөһим моментларны әйттең, аятларны, хәдисләрне әйттең, мәсәлән. Аннан инде Коръән укып дуа кыласың. Менә шу Коръән укып дуа кылганда, әлбәттә инде һәркем күңеленнән дуа кылса иде. Чөнки Аллаһ Тәгалә күңелдә булганны да ишетеп тора. Менә дуа кылып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, аңа ялварып, инде Раббыбыз Аллаһның шушы безнең дуаларыбызны кабул итүен, аның шушы ияләренә ирешүен инде сорыйбыз иншалла. Ләкин әлеге дә баягы дип әйтәм, мин теге хурлап та әйтү түгел, инде ачуланып та әйтү түгел. Абыстайлар тарафыннан кай вакыт теге шундый китаплар килеп чыга, яки шушындай берәр тәкъдимнәр килеп чыга. Нәрсә дип әйтәләр, мәсәлән, 40-да шушы сүрәләр укылырга тиеш, шуның кадәр давага сөйләнергә тиеш, анда бит ниндидер бер үзләренең программалар тудыралар. Бу нәрсәдән килеп чыга, гадәттә монда сорау бирәләр, теге нишлим, монда баргач нишлим, бер абыстай инде тегесе, икенчесе инде кәефе яхшырак була, яза, и бер заман килеп чыга, тегендә 2 сәгатьлек программа, 3 сәгатьлек программа. Аннан инде миңа мөрәҗәгать итәр, хәзрәт, бер мәҗлестә булдык, 3 сәгать утырдык, ничек утырырга белмәдек, әле бер якка утырып карадык, әле бер якка утырып карадык, дип инде аркаларыбыз арып бетте, алай ярамый бит инде дип, әлбәттә инде мәҗлес менә ирләрнең гадәттә безнең шул 1 сәгать тирәсе бар. 1 сәгать ул компактный гына, уңайлы гына, иң күбе инде сәгатьтә 10 минут, сәгатьтә 15 минут, мәсәлән. Мәҗлеснең төп максаты булырга тиеш, ашау-ичү түгел. Менә монда да инде мөрәҗәгать итәсем килә, кат-кат әйтәм мин аны. Менә Аллаһның рәхмәте, кайбер мәҗлесләргә барасың, зур-зур җитәкчеләр, түрәләр булса да,
мөмкинлекләре зур булса да, без инде аны әйтәбез, табында теге бөтен ризык бер җепкә сузылган шикелле, анда артык әллә ни нәрсә юк, теге анда балык та юк, анда салат та юк, мәсәлән, анда мәсәлән кыяр булырга мөмкин, ашашарга ипи, мәсәлән, чәй эчәргә берәр конфет, җиләк җимеш берничә, мәсәлән, ниндидер печенье яки пирог булды, артыгы кирәкми, шулай бит, артыгы кирәкми. Ни өчен дигәндә, без шушы эшне эшлибез икән, башкалар безнең инде кемнең көченнән килми, алар зур итеп өстәл әзерләргә мөмкинлекләре юк, алар аш үткәрми, алар мәсәлән Коръән укытмый, алар дуга кылмый. Безнең максат иң яхшы яраткан мәҗлесләрем Коръән укып дуга кылу гына. Коръән укып дуга кылу, вага сөйләп булса, мәсәлән, төрекләр килгәч безгә Рамазан аенда алар шушындый сүз әйттеләр, үзебезнең Камышыда берәүләргә шулай ашка бардык да, өстәл мул, сыгылып тора, алар әйтә, нәрсә бу диләр. Бу без ашны шулай үткәрәбез, сездә булай, юк, бездә булай түгел, инде бездә горурлык хисе шулай бит. Сез нәрсә эшлисез соң дигәч, без дия 30 Коръән хафиз җыелабыз, 30 Коръән хафиз, 30 булгач, димәк, Коръән безнең 30 пәрәгә бүленә, 20 биттә, мәсәлән, 600 биткә җыела 30 кеше. Ул 20 битне уку өчен бер кешегә ярты сәгать вакыт кирәк. Без һәрберебез бершәр пәрәне укыйбыз да, тулысынча Коръән укып чыккан булабыз ярты сәгать эчендә, һәм шушы Коръәнне багышлыйбыз, шушы гаилә әһелләренә дия, һәм дия тәмле теге халавият дип әйтәләр инде, рахат лукумнар, менә аларда бар бит. Шушының белән чәй эчәбез ди. Бетте. Менә ул мәҗлес, ягъни инде мәҗлеснең хикмәте нәрсәдә, алар шушы гаиләгә тулы Коръәнне багышладылар. Аның дәрәҗәсен инде карагыз, без хәзер Коръән мәҗлесләрен ачуланмагыз инде, ләкин без аны ашау мәҗлесләренә генә әйләндереп калдык. Безнең хатыннарыбыз да, алар аш үткәрәсе дигәч, алар уйламый, мин әтияниләрне барлыйм әле, мин ниндидер Коръәннәрне әзерлим әле, мин ниндидер вагызымны әзерлим димәр. Юк, безгә димәк аш пешерәсе була, тегесенә әзерләсе була, ягъни аш үткәрү, ул чыннан да аш үткәрү. Ул Коръән мәҗлесенә әйләнеп кайтмый, аш үткәрү. Хәтта мәсәлән, хәзрәт сөйли икән, аңа әйдә җитте инде, җитте, әйдә, ашарга кирәк мәсәлән. Алай түгел, без теге ашарга өйләребездә дә бар, проблема юк шулай бит. Ләкин без ул мәҗлесләргә килергә тиеш, Коръән уку өчен, дуга кылу өчен, дәгъват нияте белән вага сөйләү өчен, шуңа да менә моның кыйммәтен безнең халык үзгәртмәсә иде. Мин аңлыйм, татар халкы инде ул теге чәй эчеп алам дигәндә дә, анда әлбәттә бәлеше дә була, пишмагы да була, шулай бит безнең чәй эчүне анда башка илләрдә дә кызык итеп куялар инде, фотоларын да татарча чәй эчеп алу дип, һәм тулы өстәл дигәндә, инде бу чәй генә эчеп алу, шулай бит. Ләкин Аллаһка шөкер, безнең халкыбыз бик кунакчыл. Ул булса иде чыннан да менә мохтаҗлар өчен. Ул булса иде мәсәлән чыннан да сәфәрдәге кешеләр өчен. Хәтта Пәйгамбәрбез нәселеннән булган бер зур галим килгәч, без булдык Буҗи авылында бер мәҗлескә кердек. Шушы мәҗлескә кергәч, ул сорау бирде. Бу нәрсә ди? Без ди яңа гына мәҗлес үткәрдек, шушы 3-семе, 7-семе, шушы мәҗлес. Нәрсәгә моның кадәр ризык әзерләдегез ди? Менә туганнарны җыйдык, якыннарны җыйдык. Алар мохтаҗмы дип сорады. Юк, мохтаҗ түгел. Сез монда мохтаҗларны чакырдыгызмы диде. Һәм шушындый бер тынлык. Чөнки беребез дә мохтаҗ түгел, шушының кадәр ризык. Әгәр дә моның кадәр ризык әзерлибез икән, бәлки безгә мохтаҗларны чакырыргадыр. Чөнки алар ихластан дуга кылачаклар. Алар тамаклары туячак, алар сөйнәчәкләр мәсәлән. Менә без әйтәбез инде мохтаҗлар юк хәзер дип, ләкин аларны күрә белергә кирәк, алар бар. Бүген көндә дә мәсәлән бер телем ипигә, бер кисәк иткә мәсәлән тилмергән, аның тәмен айлар буе татымаган кешеләр бар. Шуңа күрә мәҗлесләребездә ризыкны алырга әзерләргә, инде әтияниләргә, әби-бабайларга дуга кылдыруны инде хәзрәтләргә мәсәлән йөкләргә әлбәттә үзебез эшләсәк, моны күпкә хәерлерәк. Үзебез эшләсәк, моны күпкә хәерлерәк. Шуңа менә мәҗлесләребезнең асыл максатына кайтсак иде иншалла. Рәдиф хәзрәт, җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын сезгә киләсе очрашуларга кадәр. Амин, Аллаһның рәхмәте булсын, насыйп булсын иншалла. Амин.